Каршыбызда хан сарайы. Ул 13-нче гасыр уртасында төзелгән. Почмакларында манара пилоннары булган кирпеч таш корылма. Бу яткарның биләмәсе ачык музей киңлеге. Анда төрле артефактлар күрсәтелә. Хан сарайыннан чыгып сез турыга хөнәрчелек остаханәләренә юнәлеп, анда сувенирлар сатып ала аласыз. Шулай ук табиб йортына керә аласыз. Әгәр дә уңга китсәгез, төньяк һәм көнчыгыш төрбәләргә, Успения чиркәве тарихы музеена һәм Җәмит мәчетенә барып чыгарсыз.